Сәлем, дусларым. Минем исемем Лилия. Һәм мин Зилә, исәнмесез? Урамда җәй чәчәкләр, шушы чәчәкләрне кышка да калдырасы иде. Зилә, без ул чәчәкләрне кышка калдырабыз. Менә шундый матур чәчәкләрдән композиция, картина ясыйшакбыз. Лилия апа, шундый матур. Зилә, моны ясар өчен безгә фоторамка кирәк була. Ике яклы скотч, җәй көне бик яратып эчә торган коктейль таякчыклары, бакчабызда үскән чәчәкләр, әмма инде алар кипкәч тә төсләрен, формаларын саклый торган чәчәкләрне сайларга кирәк. Матур үләннәр, кайчы һәм бизәргә уйласак, стразалар. Эшне башлыйбызмы? Әйе, башлыйбыз. Зилә, моның өчен фоторамкадан катыргысын алабыз. Аңа ике яклы скотчны ябыштырабыз. Ябыштырасыңмы, Зилә? Әйе. Булды. Хәзер бу каты кагазны кире фоторамкага урнаштырабыз, Зилә. Фоторамкабыз әзер. Зилә, хәзер мин сиңа таякчыкларны кисеп биреп торам, ә син менә шулай матур итеп урнаштырып барырсың. Ярар. Дусларым, таякчыкларны төрле узынлыкта кисәбез. Зилә. Хәзер инде без композициябызга үләннәрне һәм чәчәкләрне урнаштырабыз. Зилә, мин сиңа үләннәрне кисеп әзерләп биреп торам, син аларны матурлап урнаштыра барырсың. Яхшымы? Яхшы. Зилә, синең бик матур килеп чыкты. Хәзер инде чәчәкләр белән бизәп бетерәбез. Яхшымы? Яхшы. Зилә, кара ничек матур килеп чыкты. Лилия апа, әйдә стразаларны да куябыз. Яхшы. Зилә, безнең җәйге чәчәкләрдән картинабыз әзер. Хәзер инде чәчәкләребез ел әйләнәсендә өстәлебезне бизәп торачак. Сау булыгыз, дусларым. Сау булыгыз, дусларым. Җәйләрегез күңелле үтсен.